мында ролімді қарт бабай деп айтып болмайынды. Әлбәттә, хәлдә ата ролін ойнадым. Төп героиняның һәминде мындай роль миңа әлі театрда бергеннәре юк иде. Гомумән яшьләрне бирәләр иде. Менә шул ата рольләренә дә үсеп җиттек инде. Һәм рәхмәт бу Никитага миңа шушы рольне тәкъдим иткәнгә. Һәм инде минемчә спектакль уңышлы барып чыкты. Аллага шөкер. Белеп килмәдек, нык ошаттык, спектакль бик әйбәт булды. Актерлар уйнавы да, әсәрнең сюжеты да, бөтен нәрсә дә шады. Мин үзем шәхсән һәр вакыт тәрҗемә ителгән әсәрләрдә уйнарга яратам. Чөнки татар әсәрләре генә түгел, башка ил әсәрләрендә уйнаганда һәр вакыт күңелле була театрда. Ниндидер яңа алымнар килә, ниндидер яңа темалар барлыкка килә. Шуңа күрә татар театрында да башка темаларга сөйләшү миңа һәр вакыт кызыклы. Режиссерга килгәндә иң кызыгы шул булды. Ул шундый төгәл, үзе барысында шундый ниндидер кысалар белән эшләде һәм без шундый җайлы, ниндидер вакыт эчендә кыска шундый сәхнәләрне эшләгәндә миңа үземә шәхсән бик җайлы булды һәм төгәл булды.